Әкиятсіз болашақ Айгиз Баймухамматовның китабынан бір бөлек. Хыял. Гүзел Яппарова оқый. Күрше бөлмәдә берәүнең сулкылдап елаганы ишетелде. Йөрәк жуу итеп калды. Нәрсә булды икән? Барыбыз да шунда атылып барып кердек. Караватның почмагында кеше куллары белән тубыгын кочаклап, башын түбән игән Рөстәм утыра иде. Ул детдомда 2нче ел гына яши. 5нче класста укый. Малайның шем-кара күзләрендә һәр вакыт ниндидер сагыш чагылгандай. Аның елмайган чагын бер дә күргәнем юк. Рөстәм, нәрсә булды? Нигә елыйсың? Без малайны тынычланырга тырыштык. Я, берәрсе тидеме әллә? Шешенеп беткән малай һаман селкенә-селкенә сыктавын дәвам итте. Кем тукмады? Әйт әле миңа, хәзер үзенең измәсен изәм, дип малайларның зуррагы кесәсеннән чыгарып конфет сузды. Әмма Рөстәм башын күтәреп тә карамады. Шул чак шар ишек ачылып китте дә бүлмәгә тәрбиячебез Рәйфә апа атылып килеп керде. Монда нинди тавыш? Бер читкә китәр әмәл юк. Тотынасыз үтерешергә. Яныгыздан китмисезне караулап утырыйммы? Үземнең дөньям юкмыни? Сыерларым акырышып тора. Кеше баласын кеше итәм дип, үземнекеләрне күргән дә юк. Тәрбиячебез көрәктә йодрыл белән чикәбезгә менә тондырам дигәндәй, омтылып безгә зәһәр итеп карап куйды. Я, кемегезнең кулы кычытып тора? Хәзер бәләкәйләргә көчегез җитәме? Юк, апа, без тимәдек. Рәйфә апа алга атлады да, каты үкшәле итеге белән идәнгә шокылдатып басты. Алдашмагыз, тиктималдан кеше елыймы? Үзебез елаган тавышны ишетеп кердек. Рөстәм үзе генә утыра иде. Ә нәрсә булганын без дә белмибез. Рөстәм йомыграк малай. Детдомга килгәч тә авызына суп капкандай бер сүз эндәшми йөрде. Исемен сорасаң да, кайдан килгәнен дә белешсәң дә, я башын ия, я бөтенләй ишетмәмешкә салыша. Әллә телсез микән дип аптырашып куйдык. Ул акылга бер төрле шикеллерәк дигән хәбәрдә йөрде. Соңыннан гына ишеттек. Тәрбиячебез сөйләде. Рөстәмне нәни генә көенә буранлы көндә чүплек янында урам себерүче табып алган. Песи тавышы ишетелгәнгә барып караса, төргәктә сабый ята ди. Үзе белән бер документ та булмаган. Ул тәүдә сабыйлар йортында, соңыннан приютта яшәгән. Мәктәптә укый башлагач кына детдомга күчергәннәр. Күпме генә тырышсак та малайның исемен беребез дә белә алмадык. Ә аңа ничектер эндәшергә кирәк иде. Аның исеме Рөстәм шикелле, диде берәү. Зур ачыш ясагандай. Шулай итеп, яңа гына килгән малайны Рөстәм дип атый башладык. Шулай эндәшсәк, ул безгә игътибар итә башлады. Айдан артык вакыт үткәч, малай җайлап кына сөйләшә башлады. Тик документлар килгәч, барыбыз да аптырашта калдык. Малай Рөстәм түгел, ә Илнур Буранов булып чыкты. Исемен табып алган кеше хөрмәтенә, ә фамилиясын Ажгыр буранлы көнгә бәйләп кушканнар икән. Детдомда бирелгән исемгә ул да без дә өйрәнгән идек, барыбер Рөстәм дип йөреттек. Бер заман шундый хәл булды. Төштән соң ашап алгач, Рөстәм кайдадыр юк була башлады. Сәгатьтән артык йөреп, күңеле күтәрелеп кайта. Бу хәл еш кына кубатлана торды. Малайның нәрсә белән булышканын беләсем килде. Шуңа сиздерми генә аның артыннан күзәтергә булдым. Менә Рөстәм балалар йортыннан чыкты. Шунда ук уң якка бурылып, туп-туры каенлыкка юлланды. Мин шым гына артыннан бара идем. Ул моны шәйләмәде. Урман эченә төпкәрәк үткәч, малай Зифа каенны кочаклады да нидер пышылдарга тотынды. Ничек кенә тырышсам да, барыбер авызыннан чыккан сүзләрен ишетә алмадым. Озак кына шулай каенга ниндидер сирен сөйләде. Рөстәм берчә күккә карап елмайды, берчә аккан күз яшьләрен сөртеп алды. Мин кымучылымызга тырышып, ипләп кенә кайту ягын карадым. Шул арада малай мине шәйләп калды. Көтмәгәндә урманда бүтәнне күргәч, сискәнеп куйды, йөзе үзгәрде. Абый, син бу турыда беркемгә дә сөйләмә инде. Рөстәмнең тәүге сүзе шул булды. Ярар,
Әйтмим, ә син монда ялгызы нишләп йөрисең? Диттумда мин уйларымны сөйләргә куркам. Уңайсызлануы малайның йөзенә чыккан иде. Иреннәре калтырап, гаепле тавыш белән җавабын кайтарды. Берәүгә теләкләремне әйтсәм, азак аптыратып, бөтен кешегә сөйләп йөриячәк. Ә шушы каенкай минең тугры. Аңа бөтен серләремне сөйли алам. Ни өчендер урманда гына үземне иркен тотам. Монда килсәм, рәхәтләнеп хыяллана алам, киләчәгем дә күз алдына килеп баскандай. Ә ниндирәк хыялың барсың? Дип кызыксынуымны дәвам иттем. Абый, беләсеңме, киләчәктә зур кеше буласым килә. Малайның күзләре ышкынланып китте. Менә мин Уфа урамыннан атлап китеп барам. Кулымда кара төстәге портфель, өстемдә күз явын алырлык костюм, ак күлмәк, хатта галстук такканмын. Ә инде ботинкам әллә кайдан көзге кебек ялтырап тора. Теләкләрен әйткәндә малай калкынып киткәндәй булды. Үзен чынлап та шушы минутта зур җитәкче итеп тойды шикелле. Таныганнары туктап исәнлек сораша, хәл-әхвәл белешә. Ә мин шатланып, һаман атлавымны дәвам итәм. Бу дөньяда миннән дә бәхетлерәк кеше юктыр. Өйдә кайтуымны түземсезләнеп, кәләшем белән балалар көтә. Шул чак Рөстәм тынып калды да елап җибәрде. Ярар, елама инде, тынычлан. Барысы да синеңчә булачак. Менә мин әйтте диерсең. Барысы да алда бит. Малайны шулай юатырга тырыштым. Анысы шулай да. Тик өйдә балаларым нәнәсен таптыра башласа, нәрсә дип әйтермен? Рөстәмне юатырлык бер сүз дә таба алмадым. Аның хәлен яхшы аңлыйм да. Тик ни хәл итәсең? Үз әти-әнием үлгәнгә дә байтак еллар үтте. Ә шулай да Рөстәм миннән күпкә бәхетлерәк. Аның әтисе дә, әнисе дә бар диләр. Тик улларын таба алмый гына йөриләрдер. Бер мәл очрашырлар әле. Ә шулай да өметемне өзмим, Ильяс абый. Малайның йөзе яктырып киткәндәй булды. Мине барыбер детдомнан килеп алачаклар. Чак кына көтәргә генә кирәк. Әйе шул, синең кебек акыллы малайны ничек килеп алмасыннар ди? Кайчанрак килерләр икән? Олар килгән чакта лагерьда булып калмасам ярар иде дә ул. Югыйсә таба алмый йончып бетерләр. Мине күрмәсә, әниемә кыен булыр. Малай иркенләп сөйләргә тотынды. Әни дигән сүзне күптән әйткәнем юк. Ул сүз хәзер ничек әйтелгәнен дә оныта башладым. Шуңа кеше юкта гына, шушы кайын алдында килеп, әни, әти дип әйтеп карыйм. Бик матур сүзләр, әйе бит абый. Малай яшьле күзләре белән миңа карады. Шуннан теге сүзләрне яңа кабатлады. Әти, әни, мин сезне яратам. Рөстәмнең сүзләре йөрәгемне өтеп алгандай булды. Тик бу турыда берәүгә дә сөйләмә инде, дип үтенде Рөстәм. Ярый, ярый. Без әкренләп кенә детдомга карап атладык. Караватта елап утырган Рөстәм тынычлангандай булды. Без дә тәрбияче дә сәбәбен белмичә бүлмәдән чыгарга ашыкмадык. Малай башын калкытты да, туктаусыз елаудан кызарып беткән күзләрен терсәге белән төртеп безгә карады. Ыржди, дип нәрсәдер әйтергә теләде дә, әйтеп бетерә алмады. Без аптырап калдык. Тагы да ныграк елап җибәрде. Я, тынычлан инде. Телисеңме, сиңа бейсболкамны бирәм. Яңарак кына туганнар алып килгән әйберне классташым аның башына кидерде. Берәү стакан белән су алып килгәч, шуны эчеп, бераз тынычланды Рөстәм. Тынып торганнан соң елавының сәбәбен аңлата алды. Телевизордан гел «Жди меня» тапшыруын карадым. Берсен дә калдырганым юк, диде. Үпкәләгәндәй мыш-мыш итеп малай. Нигәдер гел кешеләрне кемдер эзли, шуны табалар. Менә баягы тапшыруда да бер малайны әнисе табып кочагына алды. Телевизор аша мине дә эзләячәкләр дип гел хыялландым. Тик ни өчен мине беркем дә эзләмәй икән? Берәүгә дә кирәк түгелмен инде. Бүлмәдә авыр тынлык урнашты. Кадерле дусларым, Айгиз Баймөхәммәтовның «Әкиятсез булачак» дигән китабыннан «Хыял» дигән өзекне укыдым. Шушы кыска гына гомерләрдә бер-беребезнең кадерен белеп, булганына шөкер итеп яшәсәк иде, дусларым. Иң изге теләкләр белән
Гүзәл Яппарова.